Қадірлі нәрсе видео қараушылар деп айтайын екен, енді менің подписчиклар деп айтайын екен, менің бір подписчиклар аз. Шулай да бүгін нәрсе турында сөйлеп алмақшы болам. Бүгін 1 ноябрь 2025 ел. Вакил Сұлтанов бабай сізге сөйлеп алмақшы бола. Менің қолға бүгін мына шундай Монти деген сағат келіп білекті. Қарағыз, ол бик матур. Мұнда мына қарайсыз механизмін. Мен өзірек жақыннанырақ та көрсетелем. Мына көресіз ме? Бұл Францияда эшләнгән 15 рубин ташы бар. Матур гына сағат. Интересный циферблаты. Корпусының артында нинди язу бар. Бұл енді нержавейкадан эшләнгән. Конструкциясы бик матур. Қарагыз әле. Acer Inox Double дип язган монда. 1003. Хәзер без аны матур гына итеп корпусына җыеп куябыз. Крышкасын ябабыз. Шуннан соң инде безнең эш бетте дияргә була. Ни өчен башта чыгардым? Менә монда бер хикмәте бар. Менә бу вырезына туры килергә тиеш. Заводный головка. Крышкасында да вырезы бар. Чокыры дип әйтик инде. Моның чокырына кирәс килмәй. Кирәс килмәгәч, без аны кире алабыз. Кире алып, инде секундомер төштәләнең. Матур гына секундомерында беркетергә кирәк була безгә. Астына резин куябыз прокладка. Секундомерны урнаштырырга кирәк. Секундомерны Зәне матурны әйтеп, булай төшмәсен өчен сугып алабыз. Иначе төшүн тектерергә можно. Механизмны тагын бер кат күрсәтәм, бик матур. Монда ниләр эшләдем? Монда пружина утыра торган барабан, заводной барабанда осен керидән дөрес куймаган булганнар, кире әйләндереп куйдым. Шуның аркасында монда астан стрелка тигәч, туктарга маташа. Менә бу пружинасын ясап куйдым, заводиттәр өчен. Пружинасы тоже самогыя. Монда болтлары югы, винтиклары, аларны пластинка белән куйдым. Бу инде корпуска тыкканда балта титмәсен өчен эшләнгән. Менә шундый матур гына эшләр эшләнде. Волосогы тоже чуалган, волосогында эшләдем моны. Тигезләп, снимай итеп урнаштырдым. Менә шулай итеп, башта все-таки монда куярга уйладым әле. Бу корпусына. Бу корпусы матур гына. Шулай итеп кысып куябыз. Менә шилт итеп утырды. Менә карагыз. Сәгать. Матур. Монти сәгате. Ремонтта булды бүген. Мен сезнең белән саубуллашам. Исәнлек, саулык телим. Бәхетле булыгыз.